Моңачы югалганнар да. Туз Наоми, без сине тизрәк алып китәргә тырышырбыз. Гафу ит, Джордж. Минем сеңлемә аны яратам диген. Син Наомины үтердең. Ул аның кешеләрен монда китергә тели. Ышаныгыз, алар килсә, ераграк булсак яхшырак. Хәзер исән калырга теләсәгез, миңа иярегез. Синең белән беркем дә бармас, Джон. Нишлисең? Һәр вакыттагы шәкәй. Исән калырга телим. Күк-күкрәү көчәя. Гафу ит, Рон. 5000 метр тирәнлектә дрон бер нәрсә дә тапмады. Диңгез тереклеге генә. Ә син нәрсә әйтерсең? Берни дә. Бу тау артыннан тикшереп карыйчакмын. Санарда нәрсәләр бар. Күренешне үзгәртергәме? Әйдә. Теге егет картасындагы координатлардан 137 курсы буенча барам. Ләкин бер нәрсә дә юк шикелле. Магнитометр буенча аномалияләр генә. Дублоннар белән сандыклар. Кыяллан, Рон. Әйдә киләсе тауны тикшереп чыгыйк. Моны күрәсеңме? Нәрсә? Анда нәрсә? Бу бит очкыч. Я Раббым. Бу бит Ашаник 815. Бу котышкыч фотолар Хинд океанынан Кристиан бер коткару карабыннан алынды. 2 айдан артык алар Бали утрауы янындагы Сунды чокырының төбен тикшерделәр. Индонезия, Сунды чокыры. Кичә Кристиан 2 автоматлаштырылган аппарат төшереп, Миди транспорт агентлыгының борчылуларын раслады. Бу коммерциялы очыш. Тәбәтелисеңме, Дэн? 2004 Эссекс, Массачусетс. Сентябрьдә Сиднейдан очып киткән иде. Нәрсә булган? Алар теге югалган очкычны тапканмы? Дэн. 815-нче очыш диңгез өстенә төшкән. Дэн. Бу фаҗигага карамастан. Дэн, нигә моңсуланасың? Белмим. Минем жилетим кайда? Урын астыннан кара. Карадым инде. Әзер булыгыз. Менә, минекен ал. Я Раббым, сикерегез, тиз бул. Эй, Дохи, китте. Юк, китте. Сәлам. Сез Джекмы? Әйе, бу мин. Ә сез кем? Мин Дэниел Фарадей. Мин сезне коткарырга килдем. Югалганнар. 4-нче чор, 2-нче бүлек. Үлгәннәре расланган.